әйбер булды. Бездә менә мәсәлән татар теле ул популяр тел түгел иде. Татарлык популяр түгел иде. Мәсәлән, безнең җитәкчеләр дә татарча сөйләшмәде. Әле менә күптән түгел генә Хәлим Абыҗәләйнең бер интервьюсын укыдым, ул әйткән. Мин күргән беренче татар әдәби телендә сөйләшә торган район башлыгы, ул Балтач башлыгы Марат Әхмәтов иде дигән. Менә бу бит инде мактау сүзе түгел, бу бер уйлап карасаң фаҗига, бердән-бер кеше ул искәрмә бит хакыйкатьнең дөрестлеген генә раслый торган әйбер. Әгәр дә бездән җитәкчеләр сөйләшкән булсалар, шул вакытта татарча әйтеп, менә хәзер бит шундый максат куела, коллегияларда да бер булса да җитәкче татарча сөйләргә тиеш дип. Әгәр шушы ниндидер иркенлек булган заманда, Мәскәү ул кадәр теге лупы белән Татарстанны карамаган заманда шушындый күренеш күзәтелсә безнең җитәкчеләр тарафыннан, татар теленә мөнәсәбәт мондай ук булмас иде дип уйлыйм мин. Бу зур югалту булды һәм зур хата булды дип уйлыйм. Менә хәзер аны кире кайтармакчы булалар, әмма инде күпмедер дәрәҗәдә теге поезд киткән. Демәк, без бит әйтергә яратабыз, үзебездән башларга кирәк, гаиләдән, балаларны туган телдә тәрбияләүдән башларга. Демәк, үтемлерәк була дип уйлыйсыз инде җитәкчеләрдән башласак. Татарстан өчен шулай. Әмма Татарстаннан читтә дә татарлар бар, аларга теге Татарстан ни түгел, ниндидер бер, мәсәлән, Мәскәү татарлары өчен алар монда нәрсә икәнен теге белеп тә бетермәскә белми дә. Әмма минем шундый бер теге мин шулай дип уйлыйм, барыбер теге генетик хәтер дигән әйбер бар дип уйлыйм. Һәм менә шул тормыш шуны күрсәтә, башка илләрнең мисаллары кайчандыр үз дәүләтләре булган, мәсәлән, булган Чехия, бит инде мәсәлән Польша, һәм алар мәсәлән чехлар, алар үз дәүләтләрен югалтканнар, әллә ничә гасыр буе немецлар астында дип әйтим инде яшәгәннәр, алар телләрен дип югалтып бетергән диярлек дәрәҗәдә булганнар. Әмма аларның менә шушы теге чех дәүләте дигән фикерләре булган. Ул ничәдер еллардан соң шушы әйбер чех дәүләтенә әйләнде. Һәм шуңа күрә мин теге уйлыйм, татарның да шушы генетик хәтере бар безнең булган. Болгар дәүләте, Алтын Урда, Казан ханлыгы. Рәмис әфәндем, 1 минут вакытыбыз калды. Саубуллашырга